җаныбызда Эгер белән бер 4-5 ел бардыр инде. Менә ниһаять без эшләдек. Бу безнең бик зур максатыбыз дип әйтү түгел, мечта. Голубая мечта урысча әйтмешли. Шундый менә чип-чиста күктәге хыял кебек булды һәм менә ниһаять бүген без аны шуны ясадык, шуңа ирештек һәм мин бик бәхетле, чынлап та. Һәм шуның өчен барыгызга да рәхмәт. Һәм мин хәзер бүген шуны ясауда катнашкан кешеләргә рәхмәт белдерәсем килә. Беренчедән шул шундый матур-матур, шундый татар милли киемнәр кигән кызларга, егетләргә һәм сезне зинһар өчен менә чакырамын да, сезне күрсеннәр һәм сезгә рәхмәтебезне белдерик. Егетләр тоже. Али, Абу. Абу, әйдәгез, егетләр, егетләр. Менә бу безнең бүгенге команда. Алар моны әзерләделәр, үзләре яшь булса да. Иң зур рәхмәт.